Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 22 апрель җомгасында сезнең белән туры эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Халыкның хәтерен туплый торган, аны бер итә торган ысуллар бар. Хәтерне саклауның ысуллары да төрле. Менә бүген шундый ысулларның берсе белән шөгыльләнүче бер бик тә үзенчәлекле шәхесне студиягә чакырдык. Гәрәй Габдрахман улы Мәхсүмҗанов Мари иленең Мари Төрек районындагы Ступкин авылында 7 балалы гаиләдә 5нче булып дөньяга килә. Кечкенә чагыннан үзлегеннән гармунда уйнарга өйрәнә. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Яшкарала музыка училищесының баян бүлегенә укырга керә. Аннан соң читтән торып Казандагы Мәдәният институтын тәмамлый. Озак еллар авылда мәдәният өлкәсендә эшли. 2005 елдан Яшкараладагы Татар мәдәни үзәгенең сәнгать җитәкчесе. Мари иленең ат казанган мәдәният хезмәткәре. Хатыны Татьяна белән Илдар һәм Венера исемле 2 бала тәрбияләгәннәр. Хайырлы көн, Гәрәй әфәнде. Хайырлы көн, Миңназым әфәнде. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Шундый ерактан иртәнге эфирга килеп җитүегез өчен бик зур рәхмәтләр сезгә. Туры эфирга килеп җитүегез өчен. Менә сезнең алда торган уен коралының күпләр танымагандыр да. Чөнки инде ул безнең көн күрешебездән генә түгел, телевизиядә дә төшеп кала бугай инде. Гөслә. Менә бу уен коралын да уйнау түгел, ә менә аны ясау каян килде башыгызга? Шушы безнең минем алда, безнең татар гөсләсе, бүгенге көндә безнең әзрәк югалып торган уен коралы ул, шуны яңадан күтәрү өстендә эшлим инде. Менә 10 елдан артып китте. Бүгенге көндә шушы уен коралларын үзем ясап, үзем балаларны өйрәтеп, яшьләрне өйрәтеп, сәхнәгә яңадан бу шушы безнең гөсләне чыгару эшен алып барам. Ясадым дип әйттегез, җиңел генә әйтеп әйттегез. Менә ясадым да, ләкин бит гөслә ясау миңа калса ул сез ясаган стенка гына түгел. Сез бит әле хәтеремдә булса, дөрес әйткән булсам, үзегезнең теге юк заманда стенкада ясап куйгансыз икән, җиһаз иде. Ул менә шушы агач белән эшләү, шуңа маугу минем бер төрлерәк димәкче буласыз инде. Юк, әтиемнән килгәндер. Минем әтием Балтастасы булган, гомер буе сугыштан кайткач, пенсияга чыкканчы, шул Балтастасы булып эшләде. Аның кулыннан бөтен эштә килә торган, алтын куллы дип, Габдрахман дип әйтәләр аны авылдагы безнең кешеләр. Алма агачынан ерак төшмәгән димәкче буласыз. Шулайдыр, агачка бик мавыгып, бик яратып эшлим. Бит ул шундый серле агач. Агачтан берәрне шушы уен коралы ясый башлыйсың. Беренче көннән бирле кулга беренче материалларны алып эшли башлагач, үзеңдә ниндидер күтәренке хис тоясың. Менә аны алда буна бу уен коралы ничек булып чыгар, нинди тавыш бирер, ничек итеп уйнар, барысындагын аны уйлыйсың. Остаханага кергәч, шуны ясаганда итә белән шул керсәм, шул ясый башлаган уен коралы белән сөйләшеп та алам, аны читтән караган кеше аны уйлый торгандыр, нәрсә бу җүләрмәллә дип. Ишкәнгән акырсы. Ишкәнгәнмәллә бу дип. Юк, шулай минемчә теге шундый бер кызык, үзеңне рәхәт итеп тоям мин шул остаханага керсәм, ясый башласам шул уен коралын. Алай да каян килде башыгызга? Чөнки бит ул әйткәнемчә инде безнең көн күрештә юк бит инде ул хәзер. Исемен дә кайбер гөслә дигән сүзендә теге каяндыр ишеткән, кемдер ишетмәгәндер. Менә әйтеп киткәнемчә, бу безнең әзрәк югалып торган уен коралы үз вакытында 50нче елларда, 60нчы елларда бездә Татарстанда, Мари Илдә, безнең менә татар авылларында, Крәшен авылларында бик популяр уен коралы булган. Хәтта 30-40 кешелек шундый ансамбль булган. Аны мин һәр вакытта сөйләп китәм. Менә бу апалар үз вакытында шул гөсләләрдә уйнап,
Мәскәүләрдә, Ленинградларда зур сәхнәләргә Кешеләрне гаҗәпләндергәннәр, диме? чыгыш ясаганнар. Менә ул вакыт уза барды, гитаралар, магнитофоннар шушы безнең гөсләрне әзрәк читкәрәк итеп, шуңа әзрәк безнең югалып торды ул берничә еллар, шактыйрак еллар дип әйтик инде. Безнең Татарстан министрлыгы оештырган ел сайын бөтен Россия күләмендә уза торган түгәрәк уен фольклор фестивале конкурсы уза. Ана ул фестиваль конкурска һәрбер төбәк үз регионында үз гына хас булган җырларны, биюләрне, уен коралларын алып киреп, шунда сәхнәгә чыгарып, мәдәният өлкәсендә эшләүче кешеләргә күрсәтеп, бер-беребез белән шулай бергәләп алышынып, шулай итеп эшли торган идек без. Ничек шулай туры килде? Мин үзем Маритөрәк районында, Ступкин авылында туып безнең күршедә, күрше авылдан да Крашин авылы. Анда әйтеп килгәнчә апалар гөсләдә уйный торганнар. Шуны искә алып, бездә бит гөслә бик вакытында популяр иде. Ул халык гөсләрне тагын да күрсәтергә кирәк дип шундай уй керде. Ул вакытта Геннадий Михайлович безнең Макаров уже бу гөсләләр белән шөгыльләнәдер. Аннан соң Эльмира Каюмова, Эльмира Ринатовна, ул гөсләләр буенча бик зур эш алып бара иде. Беренче гөсләрне Геннадий Михайлович ясап бирде миңа. Күрсәтеп бирде? Ясап бирде. Ул ясыйдыр ел вакытта. Ул авылларда әбиләрдән карап, уже белә торган инде булырга, ничек булырга тиеш бу уен коралы. Ничек итеп уйнаганнар. Мин дә сорадым инде Геннадий Михайловичтан, миңа да ясап бирегез әле дип. Менә шуннан гөсләсендә ул ясаган гөсләдә уйнарга өйрәндем. 11 елда Пермь шәһәрендә мин шул гөсләрне беренче тапкыр фестивальгә алып килдем. Күп кенә халык, күп кенә кешеләр, безнең бу нинди уен коралы, монда ничек уйныйлар, күргән нәрсә түгел. Менә шуннан башланып китте. Минем мавыгу башта үзем генә уйнадым. Гөсләдә. Аннан соң мин сәхнәләргә чыгып концертларда уйныйдым. Аннан соң миңа карап яшьләр килә башлады, укучы балалар, гәрәвей. Мине дә өйрәтегез әле дип. Бары кеше тотып карарга тиеш, ишетергә тиеш, әйме? Ишетергә тиеш. Бит аның читтән генә караганда да үзенең теге формасы белән дә, аның тавышы да бер уйнамыйча да бер кылларын шулай глиссанды ясап җибәрсәң, үзе каядыр шундый әкият дөньясына, серле әкияти дөньяга кирип китәсең. Ки уйнаганда инде ул тагын да икенчерәк. Татар гөсләсе дидегез сез. Татар гөсләсе башка гөсләләрдән нәрсә белән аерыла? Бу гөслә бик борынгы уен коралларының берсе. Бу гөсләләр турысында инде 7-8 гасырда ук беренче язылган язмаларда күренә. Ул бөтен күп халыкларда бар. Русларда бар, марияларда бар, чувашларда, удмуртларда, менә бездә татарларда да шушы безнең гөслә дигән уен коралы бар. Һәрберсенең үзенчәлеге, ул формасы, размеры белән бүленә. Төрле менә безнеке шлемовидный дигән дип әйтәбез. Бар крыловидный гөсләләр. Аннан соң әйтеп киттем, формасы и кыллары белән, Кылларның саны белән. Кылларның саны белән и нинди стройда төзелгән, ясалган, кыллары тартылган. Менә шуның белән аерыла. Бар, менә бездә мисал өчен бездә 12 кыллы да уйнаганнар. Марияларда 36, чувашларда тоже күп шундый күп кыллы бар. Менә бездә
12 генә кыллы булып калмасын дип, мин 18 кыллысын да ясадым, 33 Тәҗрибәләр ясап карадыгыз. тәҗрибә ясыйм, үзгәртергә тырышам, чөнки бүгенге көндә һаман әйтәм, бу безнең әле фольклор уен коралы гына. Шуның өчен дә зур сәхнәгә чыгарга, оркестрлар белән уйнарга дип кушылып, әзрәк шундый тәҗрибә бар. Яшкаралада минем тормыш иптәшем музыка мәктәбендә эшли. Без аның белән бергә укыдык. Аның рус халык оркестры бар. Менә шул оркестрда татар гөсләсен керттек без. Шунда Мария Республикасына бер шундый яңалык булды, рус оркестрында Татар гөсләсе. татар гөсләсе уйный дип. Ну анда без Инде танышлык нәрсә дигән сүз, әйме? Хатын булып, ир булып, әйме? татар пьесасын алдык татарча. Шуңа да шунда гөсләне куеп уйнадык. Бүтән икенче конкурста инде бер елдан соң музыка мәктәбендә конкурска оркестрлар килде. Мари гөсләләре белән уйный башладылар. Үзләренең оркестрына шул Мари гөсләсен кушып. Менә гөсләләр турында сөйләгәндә, алар бер-берсенә охшаган. Менә гармон ясаучы бер кеше янына барган, без күптән түгел генә. Ул әйтә, бер гармонда икенче гармонга охшамаган ди. Хәтта теге шул кул эшләсә дә, шул ук оста эшләсә дә, монда да шулайдыр күрәсең. Гөсләдә шулай ук. Бер-берсенә ул теге формасы белән генә теге охшаса, аның тавышы белән, тембр белән, алар һәрберсе белән айтылып тора. Ул бит агачтан эшләнгән, анда материал төрлечә. Ул сиңа бер төрле тавыш бирә, бер төрле материал. Икенчесен ясыйсың, ул икенче агачтан киселгән, эшләнгән була. Аның тагын икенче тавышы. Әз генә булса да теге тембр бар. Аннан соң тагын гөсләләрне ясаганда аның кылларын кайсы өчен. Яңа кыллар Яңгырашышыннан да тора, яңгырашаннан да бар. Теге изләнү белән тырышасың бу яхшы кыллар куярга. Менә бу гөсләдә уйнау өчен махсус көйләр бармы? Гөслә көйләре. Әллә ул теләсә инде, мәсәлән, татар халык көйләрендә гөсләдә уйнап буламы? Менә безнең бу татар гөсләсе пентатоникада төзелгән строй. Бездә монда татар халык көйләрен уйнап була. Рус көйләрен монда чыгарып булмый диде. Шуңа көйләнгән ул, әйме? Гармон шикелле, итальян гармонда да шул ук дип инде система, әйме? Пентатоника монда 3-7 ступень безнең. Алар безгә бер уйнап та күрсәтегез инде тыңлаучыларга, чөнки алар бит ишеткән нәрсә түгел. Бик рәхәтләнеп халкыбызның су буйлап дигән җырын бик яратам. Менә махсус гөсләтүче сораган инде пьесалар бармы дип. Бүгенге көндә язылган әсәрләр юк гөслә өчен. Барысы да ничек менә мин үзем ничек аңлыйм, ничек күрәм. Бүгенге көндә шулай. Авылдагы апалар алар тагын үзләренчә уйныйлар. Мин тырышам теге музыкант, профессионал музыкант буларак уен коралы яңадан профессионал рак чыксын дип тавышлар. Шуның өчен тагын үзгәрешләр бар. Карыйм, бүтән халыкларның гөсләләрендә ничек уйнаганнарын, алардан да әзрәк шундый прием, уен ысулларын алырга тырышам. Тыңлап карыйк. Рәхим итегез. Халкыбызның су буйлап дигән.
Рәхмәт. Гаҗәп. Гаҗәп тавыш. Менә әгәр әле бу сез бер гөсләдә уйнадыгыз, име? Сез җитәкләгән ансамбльдә ничә гөслә инде ул? Сез ясап биргән гөсләләр? Ансамбльдә 10 гөслә, 12 гөслә уйныйбыз. 12 гөслә тавышын күз алдына китерәбезме, име? Менә гөслә белән уйнаганда аның бер шундый үзенчәлеге бар, нихәтле күп уен коралы гөсләләр күп булса, аның бөтен Тәэсир кишедә. тәэсир кеше тавыш шундый тембры, шундый матур үзенчәлекле була. Бик матур. Әле бит ул сез ул ансамбльдә гаиләгез белән уйнаганда беләбез. Шулай ук, име? Хатыныгыз уйный, кызыгыз уйный, оныкларыгыз уйный. Бу сездән күчкән чирминде аларга ничек дип карарга кирәк моны? Безнең менә гөслә булгач элек устахана юк иде, өйдә ясыйдырым гөсләне. Алар барсы да кухняда ясыйм. Аның ничек туганын күрделәр, име? Гаражда ясыйм, бакчада җәйкене. Аннан соң алар күрделәр инде ничек итеп ясаганын. Шит балалар килә башлады, алар белән бергә үземнең башта конкурска әзерләгәндә үзем әйттем инде. Тормыш иптәшем әйтәм, әйдә әле син музыкант, кызыма әйдә булышыгыз. Конкурста нихәтле ансамбльдә күп кеше булса, теге звучание ансамбльнең әйбәтрәк. Ирләрне, әтиләрне ярдәмгә килдер булса инде. Аннан соң тора-бара соң кияүне чакырдым. Кияү музыкант түгел. Ну, баянда, гармунда уйный, хатынының оркестрында, контрабаста уйный, шундый музыкаль кеше. Ул кирде. Аннан соң аларга карап, оныклар тоже бездәген уйныйсы килә бездә дип, алар кушылды. Ясында ни күрсәтә инде бу, име? 6 кеше уже безнең бер ансамбль. Шәһәрдә чыгыш ясаганда бар, гаилә көнендә шулай безне конкурска чакырдылар. Бергәләп шулай семейный ансамбль булды гөсләчеләр. Һәр вакыт уйнап килеп яшәгәнсең. Менә шундый унутыла язган уен коралын дөньяга яңадан кайтып тудырганыгыз өчен, аны кешеләргә уйнарга өйрәткәнегез өчен Аллаһның рәхмәтләре булсын сезгә. Алга таба да уңышларга юлдаш булсын. Исәнлектә күрешергә насыйп булсын сезнең белән. Рәхмәт. Дөньяны матурлык коткарыр диләр. Ләкин безнең һәр кайсыбызда бүгенге кунагыбыз сәнгать җанлы Гәрәй Максумҗанов шикелле бу матурлыкны булдыруга, саклауга үз өлешен кертсә иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.